Хәерле кис. Кырмыскалы ТВ каналында яңалыктар. Студияла Зөлфирә Гибадуллина. Яңа 2020 ел Кырмыскалы район администрациясында юбилейларны котлау менән башланды. Йыелучыларның иң олыгына 85, иң яшенә 75 тулган ошы көндәрдә. Улар арасында райондың почетлы гражданнары, хуҗалык җитәкчеләре һәм хөкүмәт хезмәткәрләре, райондың үсешенә зур көч салган хезмәт ветераннарын район администрациясе башлыгы юбилейлары менән котланы. Уларның һәрберсе Кырмыскалыны алдынгылар рәтенә индерергә һәм ошы югары дәрәҗәне һаклап калырга мөмкин тиклем ярдәм иткәннәре өчен рәхмәт сүзләрен yetkirdi. Райондың ветерандар оешмаһы менән бергә эшләгән альбомдарын тапшырды. Был альбомда райондың 60 почетлы гражданы теркәлгән. Улар барыһы ла район үсешенә күп көстәрен һалган, күп еллар буе хөкүмәткә тырышып эшләгән хезмәткәрләр. Музыка яңгыравы, балалар көлүе, уларның күңелле тавыштары был барыһы ла Ибраһим авылы өчен гадәти булган хәл. Ошы көндәрдә Виктория балалар лагерында кышкы смена ял итә. 1 гыйнварда Виктория лагере кышкы сменала ял итәргә килгән балалар өчен үз ишекләрен ачты. Сменага 7 яшьтән алып 16 яшькә тиклем 50гә якын бала килде. Был сара райондың күп балалы гаиләләренә муниципаль район администрациясеннән бүләк шәмбе көнендә администрация вәкилләре физкультура һауыктыру комплексы хезмәткәрләре менән бергә ял итүчеләрне күрергә килде. Район администрация башлыгы балаларның ничек урынлашканлыгы менән кызыксынды. Аларның кәефе турында һорашты. Лагерда балалар өчен көн һайын төрле саралар оештырыла. Был көндә лә кесерәктәр 2 командага бүленеп күңелле старттарда ярыштылар. Өлкән кызлар тавыш уздылар. Егетләр администрация командасына каршы мини-футбол уйнадылар. Лагерда безгә рәхәт. Бында тәмле ашаталар, төрле уеннар оештыралар. Без барыбыз да дуслашып киттек. Бергә безгә бик күңелле дип уртаклашалар балалар. Яңа килгән сактарында уңайһызланып, оялып торалар балалар. Ә инде 2-3 көнгә күнегеп, еңләеп китәләр дип һөйләй лагердің физик культура буенча инструкторы Айнур Зыякаев. Чөнки Викторияла балаларга актив ял итү өчен бөтә шартлар да каралган. Бирелә улар игътибар һәм хәстәрлек менән уратып алынгандар. Яңа ел гаилә уеннары. Сәламәт буын көчле төбәк проекты сиктәрендә оештырылган республика фестивале. Оның максаты республика халкын яңа ел байрамын сәламәт һәм актив үткәрергә, спорт менән шөгыльләнергә ялеп итү. Был фестивальдә республика кимәлендә Бердәм Рәсәй партиясының төбәк бүлекчәсе вәкилләре, Башкортстан Республикасының Мәгариф һәм фән министрлыгы, Яшьтәр сәясәте һәм спорт министрлыгы оештырды. Безнең районда фестиваль 3 урында узгарылды. Прибельский касабаһында, Кабак авылында һәм 6 гыйнварда Кырмыскалы балалар үсмерләр спорт мәктәбендә, Кырмыскалыдагы уеннарда Кырмыскалы гимназия 1 һәм 2 мәктәптәр, Николаевка, Константиновка һәм башка авыллардан райондың 11 мәктәп командалары ярыштылар. Ярәбә һөҗүмтәһендә тәртиптә гаиләләр 5 төрле һынау үтте. Карап торганда ябай гына күренһәләр дә башкару өчен зур осталык менән җитезлек таләп иттеләр был ярыштар. Район башлыгы бар катнашучыларга ла дипломдар менән Бердәм Рәсәй партиясыннан истәлекле бүләктәр, еңүчеләргә медалдар тапшырды. 1 урынды яулаган Шиновтар гаиләһе 18 гыйнварда Өфелә районыбызны яклаячак. Уңыштар теләйек уларга. Яңа елның 1 атнасында булган вакыйгалар турында кыскаса яңалыктарыбыз тамам. Һау булыгыз.